Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Саба дулкыннары телевидениесенең бүгенге чыгарылышын җырлы бүләк тапшыруы дәвам итә. Һәм мин беренче тәбрикләү хатына күз салам. Исәнмесез, хөрмәтле Саба дулкыннарында эшләүче хезмәткәрләр. Сезгә эшегездә зур уңышлар, саулык, сәламәтлек, иҗади уңышлар теләп калабыз. Иләбар авылында яшәүче Сәләхиева Фәйзүнә Әхмәтнур кызына 50 яшь. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез әниебезгә 50 яшь тула. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшең, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Син акыллы, ярдәмчел, һәр кешегә игътибарлы, киң күңелле, улы җанлы булганың өчен, якыннарың, туганнарың арасында абруең зур синең. Әтиебез белән күпләргә үрнәк булырлык ныклы гаилә корып, пар канатларыгыз астында безне сөеп, иркәләп, назлап, яхшы тәрбия биреп үстердегез. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, безнең өчен üzülеп яшәгәнең өчен сиңа тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең төпле киңәшләрең белән һәр кемгә ярдәм итәсең, күңел җылыңны һәр кемгә җиткерәсең. Кем генә килсә дә, тәмледән тәмле ризыклы тулы өстәлләр, ачык йөз белән каршы аласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянычы, терәге булып, кадер-хөрмәттә, әтиебез Илдус белән тигезлектә, яшәүдән тәм, ям табып, рәхәтләргә һәм рәхмәтләргә төренеп, бәхетле мул тормышта, тынычлыкта, озак еллар гомер кичерергә язсын сезгә. Әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Әни бит ул инең яме, тормышта улы бер терәк. Сәламәт бул, озак яшә, син бит әни безгә бик кирәк. Уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә, кадер-хөрмәт күреп үтсен гомрең, урыннарың булсын гел түрдә. Әни, безнең өчен бердән бер иң кадерле улы зат. Әни, әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Әни, һәр көнне күңел җылылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк. Әни, бар туганнарны, балаларны, кияү оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Әни, гомер уртасына якынлашучы гап-гади хатын-кыз. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерлек түгел. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әнкәй. Хөрмәт белән тормыш иптәшең Илдус, кызыгыз Ралия, Рәзинә, улың Ислам, кияүгез Радик, оныкларыгыз Мурат, Рамазан, Камил, бу теләкләргә бабайыбыз Әхмәтнур да кушыла дип тамамлана тәбрикләү хатыбыз. Җырлы бүләк сезнең өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, бу якты дөнья өчен. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, син үзең булган өчен. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Рәхмәт сиңа, рәхмәт әнкәй, шатлыгың тулып торсын. Кайгы хәсрәтләр бер вакыт йорт ишеген капмасын. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа
сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Гомерем буе бурычлы мин синең алдыңда калам. Гомерем буе сиңа рәхмәт әйтеп дугалар кылам. Әтти белән тигез гомер яшәгез әле шулай. Балаларның оныкларын күрергә ясын Ходай. Әтти әнигел көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Әтти әнигел көчлесез булсагыз иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Безне шулай кылачаеп көтсәгез иде һәр чак. Көтсәгез иде һәр чак. Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруы алга таба дәвам итә. Моннан нәкъ 50 ел элек, октябрьнең 24-ндә, табигатьнең иң матур җирендә урнашкан, якында гына җиләкле, гөмбәле урманнары, зәрә таулары, ям-яшел болыннары, берсеннән-берсе тәмле, шифалы сулы чишмәләре белән дан тоткан Курсабаш авылында 7 балалы гаиләдә 6нчы бала, әти-әнисенең 3нче кызы булып, безнең бердән-бер сеңлебез, апабыз, Нәгыймова Динара Имам кызы дөньяга килә. Без кечкенәдән хезмәтне сөеп, ям-яшел болыннарда тәгәрәп уйнап, авыл читендәге буада су кыенып үстек. Әйе, безнең чорда бала-чага уенның тәмен белеп уйный иде. Эшнең дә авыры заманына күрә эләкте. Ничек кенә булмасын, без бик тату булып үстек. Хәзер дә бер-беребез өчен янып, киеп торабыз. Сеңлем бала чактан ук балаларны дәваларга хыялланды. Курчакларга диагноз куеп, уколлар кадап уйный иде. Ул заманда курчаклары да юк иде бит аның. Аңа Гөлсинә апабыз чүпрәкләрдән матур курчаклар ясап бирә иде. Мәктәпне яхшы билгеләренә тәмамлаганнан соң, ул ике дә уйламыйча Казан медицина училищесына укырга китеп, Шәфкать туташы белгечлеген алды. Тормыш иптәше Ринат белән өйләнешкәч, Шәмәрдән бистәсенә балалар бакчасына эшкә билгеләнә. Һәм инде менә 31 ел үзе сайлаган һөнәренә тугры булып, үз эшен чын мәгънәсендә яратып, 3нче номерлы Салават күпре балалар бакчасында Шәфкать туташы булып эшли. Коллективта зур ихтирамга лаек хезмәттәшләре, ата-аналар, балалар бик яраталар үзен. Бистә халкы да бик хөрмәт итә аны. Аңа кунакка килгәч, урамнан барганда, бөтен кеше аны белеп, танып, исәнләшеп үтәләр. Бу безнең өчен бик зур шатлык, горурлык. Кадерле без, сине шушы матур юбилеең белән котлап, иң изгетлекләребезне юллыйбыз. Басу кырлар, бакчалар бушап, табыннарыбыз мул ризык белән тулган вакытта дөньяга килгәнсең. Шуңа күрәдер, үзең дә киң күңелле, улы йөрәкле, ачык йөзле син. Кайчан килеп керсәң дә, өстәлләрең мул ризыклы, пешергән камыр ризыкларың, ашларың телләрне йотарлык. Йортыгыздан бер кайчанда кунак өзелмәй. Күрше тирәдәге әбиләр гаетләрдә пешереп керткән кыймакларыңа рәхмәтләрен укып, дугада торалар. Бик рәхимле, мәрхәмәтле син. Кияүбез Ринат белән яшәгән тормышыгыз күпләргә үрнәк. Үз кешегез белән йорт җиткереп чыктыгыз. Бердән-бер улыгыз Дилүсне укытып, олы тормыш юлына азаттыгыз. Кызгына алып кайта алмадым дип уфтана идең. Киленегез Алсуны үз кызыгыз кебек яратып, кабул итеп, әни дигән бөек сүзне ишетеп яшисең. Оныкларың Адель белән Эмилияга яраткан әби, бабай булып гомер кичерәсез. Үз йорты белән торган кешенең хуҗалыкта эше бик күп була инде аның. Син утырткан бакчадагы яшелчә, җиләк-җимешләреңә, чәчәкләреңә таң калырлык. Ничек шулай барысына өлгерәсең дип сорасаң,
бисмиллахны әйтеп эшкә тотынам, күңел җылымны, мәхәббәтемне биреп эшлим дисең. Туганнарга да бик ярдәмчел, нинди генә гозерың төшсә дә, үз киңәшләреңне биреп, вакытыңны, көчеңне кызганмыйча һәрчак булышырга әзер торасың. Туганыбыз, барысына да өлгереп эшләр өчен Аллаһ Тәгалә үзеңә саулык, сәламәтлек бирсен. Кияүбез белән балаларыгыз, оныкларыгыз, әниебез, туганнарың, дусларың, хезмәттәшләрең янәшәсендә һәр туган яңа көнгә сөенеп яшәгез. Бүген менә синең туган көнең, сизми калдык 50 тулганын. Синең алда башым түбән иям, рәхмәтем зур сиңа, туганым. Көндә сайын чәчәк бирә алмыйм, хат та язмыйм, кичен утырып. Тик бүген без барысы өчен сиңа рәхмәт дибез, авыз тутырып. Бүген сиңа шушы хатым аша шигъри юллар булсын бүләгем. Чын күңелдән сиңа теләк телик, кабул булсын һәрбер теләгең. Гомер буе кешелекле булдың, безгә күчә матур сыйфатың. Эшчән булдың, тырыш, хезмәт сидең. Мин дә синең кебек эш аты. Авырмыйча, узак яшә, кайгы-хәсрәт үтсен читләтеп, безнең белән бергә туган каем 100 яшькәчә яшә гөрләтеп. Хөрмәтле Саба дулкыннары телерадиокомпания хезмәткәрләре, сеңлебезгә шушы котлауны ирештерсәгез, аның хөрмәтенә Айдар Тимербаевның 50 яшь дигән җырын куйсагыз, без бик рәхмәтле булыр идек. Эшегездә зур уңышлар теләп, Кукмарадан Гөлчирә апасы, Шәмәрдәннән Гөлсинә апасы гаиләләре бу теләкләргә барлык туганнар, кода-кодагыйлары да кушыла диеп тәмамлана тәбрикләү хатыбыз. Без дә сезне ихлас йөрәктән котлыйбыз. Кабул итеп алсаң иде, изге теләк бәйләмен. Шаулый бүген гөрләп үтә, синең гомер бәйрәмең. Яшьләрне дә кызыктырып, яшисең янып көеп. Кемнәр генә әйтсен икән, сине 50-дә диеп. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Ни килсә дә, ни күрсәң дә, алганың юк тукталып. Синдәй кешеләр белән көчле ул безнең халык. Искитәрлек якыннарың, искитәрлек үзеңдә. Бәхетле икәннәрен шул әллә каян күренә. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. Илле дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын туган көнең, котлы булсын. 50 дисең, күзләр генә тимәсен. Бер дә килми әле сиңа 50 яшьне бирәсен. Күңелеңдә гомереңә бәхетең тулып торсын. Котлы булсын
Хөрмәтле телевизор караучылар, сез Саба дулкыннары телевидениесында җырлы бүләк тапшыруын карыйсыз һәм без аны алга таба дәвам итәбез. Бүген 25 октябрь көнне Мингәр авылында яшәүче әтиебез, тормыш иптәшем Нугманов Рифкат Нугман улының 80 яшьлек юбилейы. Әтиебез гаиләдә дә, авылда да хөрмәтле, кадерле кеше. Сабыр, акыллы, тәрбияле, ачык йөзле булуы белән меңнәргә үрнәк итеп куярлык. 5 вакыт намазын укый, авылда имам-хатип вазифасында башкара ул. Әниебез кифая белән иңне иңгә куеп, 55 елга якын гомер кичерәләр. Безне 4 баланы ким-хур итмичә, кадерләп, ныклы тәрбия биреп үстерделәр. Шунысы кызганыч. Энебез Ленар гына бик яшьли арабыздан китеп барды. Бу кайгыга ничекләр түзде икән әти белән әни. Сабыр, түзем булдылар. Безгә дә алтын киңәшләрен бирделәр. Бүгенге көндә 6 оныклары, 8 оныкчыклары бар. Һәр вакыт алар янына кайтып, бер табын артына җыелып, күңелле итеп яшәйбез. Кадерле әтиебез, син ихлас күңелебездән юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа алдагы тормышыңда нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, хәвеф-хәтәрсез имин тормыш телибез. Гомер елларыңны муллыкта, шатлыкта, күңел тынычлыгы белән яшәп үткәр. Һәр вакыт йортыбызның күрке булып, безне куандырып яшәвеңне телибез. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озак еллар яшәвеңне синең телибез. Сиңа теләк саулык, озын гомер, шәхси бәхет, дөнья рәхәте, балаларың тырышлыгы, инсафлыгы, яхшы гамәл, Ходай рәхмәте. Кадерле әтиебез, гомер елларың тыныч, имин булсын. Син безнең саклаучыбыз да, яклаучыбыз да, тормышыбызның яме дә. Бәхетле һәм кадерле кеше булып, әниебез кифая белән тигезлектә, безгә терәк һәм кирәк булып, тынычлыкта, муллыкта яшәргә Ходай насыйп итсен. Син безнең өчен тормыш яме, ярдәмчебез, киңәшчебез. Шушы күркәм сыйфатларыңа тугры булып калуыңны, балаларыңның игелеген күреп, оныкчыклар сөеп, аларга куанып, тигезлектә, тынычлыкта, бәхетле гомер кичерүеңне теләп калабыз. Кадерле әтиебез, оныкларың инде үсеп җитте, сизелмәде гомер узганы, тормыш кичкән башкаеңны агарттылар еллар тузаны. Горурланабыз әти синең белән, сыкланабыз сиңа кичкенәдән, гомер буе без көч алып яшибез, синең биргән хәер догаңнан. Рәхмәт сиңа әти, күңелебездә саклап йөртәбез һәр бер сүзеңне. Әгәр сайлап булса әтиләрне, сайлар идек бары бер сине. Иң изге теләкләр белән әниебез, улың, кызларың, килен, кияүләрең, оныкчыкларың дип тамамлана тәбрикләү хатыбыз. Хөрмәтле Рифкат абый, гомернең озынын телибез сезгә. Балалар, оныклар игелеге күреп, кифая апа белән тигезлектә яшәгез. Әткәйле йорт, атлы йорт, төзек ипле маллы йорт. Әткәйле йорт, кунакчыл йорт, бишекле йорт, балалы йорт. Әткәйле йорт, җанлы йорт, uşağında sönmez ут. Арбалы йорт, çalgılı yurt, bu yurttan hiç gitmez kut. Gırıp gadetini saklagan, nigizli yurt, nurlı yurt, balalı yurt, kuraylı yurt, taryagmanlı şırlı yurt. Gırıp gadetini saklagan, nigizli yurt, nurlı yurt, balalı
Шықсаң қаршы алған Тамбынлайыр туған шылайыр Фатихасын беріп қалам Бисмиллахы ғазиз йұрт Ғұрпыға дәтін сақлаған Негізлі йұрт нұрлы йұрт Балалы йұрт, құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт Ғұрпыға дәтін сақлаған Негізлі йұрт нұрлы йұрт Балалы йұрт, құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт Балалы йұрт, құрайлы йұрт Тальяны мұңлы жырлы йұрт Хөрмәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыру кысаларында укылырга тиешле соңгы хатны Байлар сабасыннан Язилә апа Хафизова тапшырды. Исәнмесез, Саба телевидениесе хезмәткәрләре. Сезгә эшегездә уңышлар, саулык, сәламәтлек теләп хат язам. Бу хатымны котлау хаты дип әйтеп булмый. Бу хатымны искә алу хаты дип юллыйм. 26 октябрь көнне әгәр исән булса, кадерле тормыш иптәшем, балаларымның яраткан әтиләренә Хафизов Шәүкәт Кыям улына 80 яшь тулган булыр иде. Ул Әлки районы егете, Саба районына 22 яшендә 1962 елда ветеринария техникумын бетереп, юллама белән эшкә килде. 1973 елда ветинститут бетереп, шул ук елны аны районыбызның баш ветеринария табибы итеп билгеләделәр. Ул үз эшен яхшы башкарды. Мал-туарлар арасында авырулар булдырмау өчен көрәште. Ветеринария станциясын республикада алдынгылар рәтенә чыгарды. Тырыш, гадел хезмәте өчен аңа Татарстан Республикасының ат казанган ветеринария табибы дигән мактаулы исем бирелде. Шәүкәт белән без Сабада очрашып, мәхәббәтебез, гаилә кору һәм балалар үстерү белән үрелде. Ул бик гаилә җанлы иде. 1996 елның 5 сентябрендә аяз көнне яшен суккан кебек Саба халкын шау китереп Апас районына республика семинарына барган җиреннән Шәүкәтнең үле гәүдәсен алып кайттылар. Шәүкәт, кадерлем, я Раббым, рухың шат булып, урының җәннәттә булсын. Балаларың өчесе дә тормышлы, оныклар бар. Яткан урының иман нуры белән нурланып торсын, я Раббым. Син кире кайт, чыкма юлга ярсып, юлың уңмас синең тәгаен. Урды бәрде, килеп китеп бардың, алып яшәвеңнең бар ямен. Син кире кайт. Әйтелмичә калган бер-беребезгә күпме җылы сүз. Жанны учка салып элеккечә бер сөйләшик әле күзгә күз. Син кире кайт. Тел эчендә калган күпме киңәш, табыш, теләкләр, үкенүдән, борчылудан бер үк ярылмасын гына йөрәкләр. Син кире кайт. Никтер бу китүдә үзең булып кала алмадың. Су сибәрдәй шакта йөрәгемә көтмәгәндә аны ялмадың. Син кире кайт. Бәхилләшми киттең. Син кире кайт тагын китәр өчен. Бераз башкачарак китәрсең. Синсез сынмас өчен канатларым, йөрәгеңне бүләк итәрсең. Шәүкәтнең яраткан җире яшь наратларны тапшырсагыз иде дип тамамлана Язилә апаның хаты. Яшь наратлар көен җырлап киттең, көмеш кыңгыр аулы парата. Мин сөялеп затып калдым сине, бүдрәләнеп үскән
Her gün irden işke bargan soyun yaşlara karab elde bulsa benim yüreğimde gümüş kıngır ağlar şanlılar urmanı bu yanına yaşın oradılar sin kaldırgan günü jırlılar urmanı bu yanına yaşın oradılar sin kaldırgan günü Hürmetli televizor qarawçılar, Sabah Ulqınları televideniyesinin bugünkü tapşırıqları şunun bilen ahırına yakınlaştı. Kelesi şıraşularga kadar dep biz sizin bilen sağ bulaşabız. Kişlerigiz yemli, köngülli bulsun.